Физик затлар узган йыл өчен миллек салымын 1 декабргә кадәр түләргә тиеш. Аннан соң пени исәпләнә башлый. Бу хакта атналык киңәшмәдә Баулы муниципаль районы башлыгы Рамил Гатиатуллин җиткерде. Миллек салымы 32%, транспорт салымы 40%, җир салымы 46%-ка түләнгән. Поповка, Потап Тумбарлы һәм Салих авыл җирлекләрендә миллек салымы нибары 24-26% тупланган. Атналык киңәшмәдә коммунальчылар һәм юл хезмәткәрләре эшенә дә зур игътибар бирелде. Бу аңлашыла да, чөнки соңгы көннәрдә кар күп яуды. Район башлыгы торак коммуналь хуҗалык предприятиеләренә төзекләндерү идарәсенә түбәләр, стоянкалар һәм ишегалларын кардан орындырырга кушты. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Раул Шарипов 2016 елда күп фатирлы торак йортларны капиталь ремонтлау нәтиҗәләре турында мәгълүмат җиткерде. По состоянию на сегодняшний день по программе капремонта МКД сданной КСК на сумму 30 622 570 рублей. Не сданной КСК ОЖЛ сервис по адресу Сайдашева 19 на сумму 143 360 рублей. Проводится третья экспертиза по улице Островского, дом 5, на сумму 36 570 рублей. Тоже проводится третья экспертиза. И КС-2 по адресу Гоголя номер 6, где подрядчик работал Бабинская ПМК мелиорации, на сумму 1 486 641 рубль. Рамил Гатиатуллин район хуҗалыкларында минераль ашламалар запасларын тупландыру барышы белән дә кызыксынды. Хуҗалыкларның кайберләре финанс кыенлыклар аркасында ашламалар сатып ала алмый. Ашламалар көннән-көн кыйммәтләнә. Район башлыгы һәр хуҗалыкны аерым карарга кушты. Киңәшмәдә шулай ук оператив хәл, авылларда шүп чаржу, терлекчелек торышы, Тумбарлы авыл җирлеге башкарма комитетының имин булмаган гаиләләр белән эше турында доклад тыңланды. Рамил Гатиатуллин ондый гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар мәктәпкәчә учреждениегә йөрергә тиешлегенә басым ясады. Кеше яшьтәге балаларның өйдә бер үзләре генә калуы, әти-әниләре белән эшкә баруы куркыныч тудыра. Өстәвенә ондый балаларның үсешендә тоткарлыклар да күзәтелә. Әлеге проблемага формаль төстә генә карамагыз, аны хәл итү юлларын табарга тырышыгыз, дип мөрәҗәгать итте Рамил Гатиатуллин җирлек башлыкларына. Җирлек башлыкларына гидротехник корылмалар ревизиясе һәм шүпчар җыйган көнне урамнарны кардан орындыру турында күрсәтмәләр дә бирелде. Атналык киңәшмәдә Уютный дом идарәче компаниясенең яңа директоры Руслан Хабибуллин белән дә таныштырдылар.